Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, азиз дин кардашларым. Ризыкларны киңәйтү серләрен дәвам итәбез һәм без сезнең белән шөкр итү мәсьәләсенә кердек. Бүгенге дәресебездә, әле бәлки киләсе дәресебездә шөкр итүгә багышланыр иншалла. Чөнки чыннан да шөкр итү ул динебезнең асылы һәм күп кеше яшәгән тормышының, тапкан мал-мөлкәтенең куанычын, бәрәкәтен таба алмый, тиешенчә шөкр итә алмау сәбәпле. Аллаһу Тәгаләнең безгә булган сый-хөрмәтләренә, иге-чиге булмаган нигъмәтләренә без шөкр итеп бетерү түгел, без аны хәтта аңлап та, ул нигъмәтләрне күреп тә, белеп тә бетерә алмыйбыз. Бер мәртәбә күз ачып йомган вакытта безгә күктән, җирдән, уңдан, сулдан, Аллаһыдан күпме нигъмәт килә. Моны Аллаһыдан башка беркем дә белми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә ике урында безгә кабатлап әйтә. Ва ин таудду ниъматаллаһи, әгәр сез Аллаһы Тәгаләнең сезгә булган нигъмәтләрен санарга уйласагыз, әйдә санап карыйк әле. Юктан бар итте, күз, колак, аяк, хатын, ир, әти, әни, әби, бабай, балалар, ризык, су, табигать, кояш, ай, йолдыз, һәм башка. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла тухсуха", сез санап бетерә алмаячаксыз ди. Санап бетерә алмаячаксыз ди. Бу аятларның берсе Ибраһим сүрәсенең 34-нче аяты, икенчесе шул ук сүзләр килә Нәхл сүрәсенең 18-нче аятында. Ләкин кызыклы шунысы, ике аятның да ахыры, алар төрле. Карагыз, беренчесендә Ибраһим сүрәсенең 34-нче аятында Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһының нигъмәтләрен санарга уйласагыз, санап бетерә алмассыз ди. Чөнки без аны белеп тә бетерә алмыйбыз әле, шулай бит. Һәм ахырдан нәрсә ди? Иннал инсана лазалумун каффар ди. Дөреслектә кеше ди, ул гаделсез булды ди. Һәм нинди рәхмәтсез булды ди. Гаделсез һәм рәхмәтсез булды ди. Ибраһим сүрәсе 34-нче аят. Кешенең шушы кулында, тормышында булган нәрсәсен күрмәве, танымавы, бу нигъмәтләрне һәр даим бирүчене онытуы, әлбәттә ул гаделсезлек. Бу гадел түгел, әлбәттә бу рәхмәтсезлек. Әмма ләкин Аллаһы Тәгалә безнең шушы нигъмәтләрне алып та, кулланып та бирүчене онытуыбызны күрә. Ул безнең рәхмәтсез булуыбызны белә. Ләкин шуңа карамастан безне һаман ашата, һаман ишертә, һаман офыктан кояшын күтәрә, кояшын да сүндерми, безгә күпме иген, җиләк, җимеш, яшелчә биреп тора торган туфракны да ябып куймый. Ни өчен шулай? Менә монда икенче аятның ахырына кайтыйк. Беренчесе Ибраһим 34 иде, икенчесе Нәхл 18 дидек. Ва ин таудду ниъматаллаһи ла тухсуха. Аллаһ Тәгалә монда да безгә әйтә: әгәр дә ни Аллаһының сезгә булган нигъмәтләрен санарга уйласагыз, санап бетерә алмыйсыз диде аятның ахыры. Инналлаһа ла гафурур рахим. Субханаллах. Дөреслектә Аллаһ гафу итүче һәм рәхимледер ди. Нәхл 18. Аллаһ Тәгалә гафу итә. Ул безләрнең рәхмәтсезлегебезне күреп, ул безләрнең гаделсезлегебезне күреп, безне гафу итә, чөнки ул гафу итүче һәм рәхимледер. Кешенең табигаты, кешенең нәфсияте шулай инде. Без Аллаһ биргәнне тизрәк алабыз, хәтта рәхмәтен дә әйтергә онытабыз. Әмма ләкин нәрсәнедер Аллаһ безгә бирми калса, яки үзе биргәнен кире тартып алса, менә монда җәмәгать башлана. Уфтанулар, монда китә зарланулар. Нигә Аллаһы Тәгалә миңа шушы кадәр сынау бирә, әллә тагын ул сиңа гына килә? Нигә Аллаһ Тәгалә минем башымны әҗәттән чыгармый? Нигә миңа ул шушы авыруны биргән? Һәм башкалар. Хәтта җәмәгать
Мин инде хәзрәт буларак әйтәсем килә, мәчеткә дә күпчелек кеше ни өчендер шатлык, сөенечләр белән түгел, күбрәк кайгылар белән, моңзарлар белән килә. Әмма бер кешенең дә әле килеп әйткәне юк. Хәзрәт, каралы, менә дөньям килгән, менә дигән минем хатыным бар, алма кебек сау сәламәт балаларым, ием дә яхшы, машинам да әйбәт, акчам эшем дә бар, бөтен нәрсә килә, ләкин гомеремдә бер мәртәбә рәхмәт әйтеп намазымны укыганым юк, бер көн уразамны тотканым юк. Ни өчен Аллаһы Тәгалә миңа жүнсезгә шушылай иттереп һаман ниғмәтләрен бирә икән дип, җәмәгать ничә ел хәзрәт булып эшләп, әле бер кешенең дә шулай килгәне юк. Аллаһы Тәгалә Тәбәрәк сүрәсендә 4 кенә бүләген искә ала. Тәбәрәк сүрәсенең 20-нче аятында 4 кенә бүләк. Калганы әйтмим монда. Нәрсә ди? Кул, әйт кешеләргә ди. Хуаллази аншаакум ва жа'ала лакумус-сам'a вал-абсара вал-афида. Әйт кешеләргә ди. Аллаһ сезне юктан бар кылды. Бу Аллаһның безгә булган беренче бүләге. Безнең юктан бар кылынуыбыз. Сезгә күрү өчен ишетү, сезгә ишетү өчен колак, күрү өчен күзләр бирде һәм сезгә йөрәк, күңелләр бирде. Аллаһ Тәгалә шушы 4 ниғмәтен әйтә. Юктан бар кылыну, колагыбыз ишетә, күзебез күрә һәм Аллаһ безгә йөрәк бирде. Шулай бит. Һәм ахырдан нәрсә диде? Қалилен ма ташкурун, сез бик аз шөкер итәсез. Әгәр бездән син Аллаһка шөкер итәсеңме дип сорасалар, күбебез инде ничек шөкер итмисең дип җавап бирер идек. Кешенең юктан бар кылынуы, кешенең ишетү сәләте, күзләре һәм йөрәге күпме тора. Һәм бу ниғмәтләр өчен күпме шөкер итәргә кирәк? Без аны белмибез. Кем буларны биргән, кем кешегә гомер биргән, кем кеше әни карынында булганда аңа ишетү системасын, җайламасын куйган, кем кешегә күзләр куйган, кем кешегә көненә ничә тонна дип әйтәбез, кан куатырган йөрәк куйган, кем кешене аяклы, куллы иткән, монда дәвам итәргә була, шул гына белә буларның асыл кыйммәтен һәм бәясен, без белмибез. Шуңа күрә без әйтәбез, Аллаһка шөкер итәбез дибез. Әмма бу ниғмәтләрнең бәясен белгән чагыштыра. Үлчәүнең бер ягына шушы 4 ниғмәтне куя. Икенче ягына безнең шөкер итәм бит дигән халәтебезне куя. Һәм нәрсә дип бәя бирә? Қалилен ма ташкурун, сез бик аз шөкер итәсез ди. Я Раббым, син гафу итүче. Син рәхимлесең, без рәхмәтсезләрне кичерсәң иде. Шөкер кылу иң элек кешенең күңеленнән чыгарга тиеш. Ул аның күңелендә булырга тиеш. Әгәр дә кешенең күңелендә булмаса, күңел күзе күрмәгән, ул маңгай күзе белән күрә алмый. Шулай бит. Шуңа күрә ул күңеле белән Аллаһы Тәгаләнең барлыгын, берлеген танырга. Аллаһының безгә булган ниғмәтләрен күрә белергә, аның безне кайгыртуын танып, сизеп яшәргә тиеш. Һәм бу Аллаһны безнең яратуга әйләнә. Әгәр дә Аллаһның көне-төне безне кайгыртуын, аның ниғмәтләрен күрсәң, син Аллаһны ярата башлыйсың. Шуңа күрә Аллаһны ярат дип кенә балаларга яраттырып булмый. Балаларга сөйләргә кирәк Аллаһның безгә биргән ниғмәтләрен. Бәйнә-бәйнә аңлатып, аларның ул күңелләренә кирсен һәм шул күңел Аллаһны яратуга әйләнсен өчен. Хәтта әти-әнине яраттыру өчен дә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әти-әнинең безгә булган изгелекләрен сөйли. Пәйгамбәребезне яраттыру өчен пәйгамбәрнең безнең өчен янып, киеп яшавын сөйли. Шуңа күрә Аллаһны ярату өчен аның безгә булган яхшылыкларын, изгелекләрен күрергә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең әмреннән, тәкъдиреннән риза булу, менә бу безнең канәгатьлегебез. Аллаһ Тәгалә тормышыбызда бүген ниғмәт биргән икән, әлхәмдүлилләh. Бүген ниндидер ниғмәтне алган икән, әлхәмдүлилләh. Без Аллаһны яратабыз һәм беләбез. Аллаһ үзе ничек кирәк шулай эшли, ул белүче һәм хәбәрдәрдер. Аның ачуыннан куркып тору, менә булар барысы да күңел эшләре һәм күңелнең шөкерләре булып тора. Әлбәттә, күңелдә булган анда гына калмый. Ул кешенең теленә чыга. Аллаһы Тәгаләгә
шөкер сүзләрен әйтү, хәмд мактау сүзләрен әйтү, һәр вакыт зикр тасбихлар, ла илаха иллаллах булсынмы, субханаллах булсынмы, әлхәмдүлилләх, Аллаһу акбар кебек хәерле сүзләрне, зикр сүзләрен әйтү, аңа дугада булу, аның китабы Коръән уку һәм бик мөһим нәрсә тел белән шөкер итүдә аның сиңа һәм башкаларга биргәнен сөйләү кешеләргә. Әйе, сөйлә. Аллаһ бирде миңа дип сөйлә. Әгәр дә бер кеше ниндидер зур ниғмәткә ирешсә, шөкер ит. Әлхәмдүлилләх дип әйт. Аллаһка шөкереңне әйт дип аңа искә төшерик. Аллаһ Тәгалә Духа сүрәсендә сөйкле пәйгамбәребезгә биргән ниғмәтләрен санаганнан соң, ахырда 11-нче аятта нәрсә ди? Фа амма би ниғмәти раббика фахаддис ди. Раббыңның сиңа булган ниғмәтләрен сөйлә кешеләргә ди. Сөйлә. Мин менә шундый авырлыкта идем, балалар. Бүген кара нинди ниғмәттә мин дип әти сөйләсен Аллаһның ниғмәтләре турында. Безнең бер нәрсәбез дә юк иде. Минем бабамның өйләнгәндә, гаилә корганда сугыштан соң ашарына ризыгы, киеренә ыштаны булмаганны, яшәренә урын булмаганны әле һаман да исемдә бабай сөйли иде, ләкин әлхәмдүлилләх, аннары соң ничек Аллаһ аларга бәрәкәт биргән, ничек байлык биргән. Шуңа күрә сөйлә кешеләргә Аллаһның ниғмәтләрен. Әлхәмдүлилләх. Менә Раббым әле миңа гаилә корырга насыйп итте. Раббым безгә үзенең рәхмәте белән бала бүләк итте. Менә атымны алыштырдым әле Алланың ярдәме белән, рәхмәте белән. Менә шулай иттереп, без бит күбрәк җәмәгать ниндидер ниғмәткә ирешсәк тә Аллаһны искә алмыйбыз. Һаман мин дип күкрәк кагарга ашыгабыз. Шулай ук сөйкле пәйгамбәребезнең бер хадисен искә аласым килә. Ул үзенең Мугаз исемле яраткан сахабасының бер вакыт шулай кулыннан тотып, еш кына сөйкле пәйгамбәребез аның әйткән сүзләре кешенең йөрәгенә үтсен өчен шулай я кулын җилкәсенә куя иде, яки тезләренә куя иде утырганда, яки шулай бир әле кулыңны дип үзенең кулына алып, менә кичкенә сабый балага насихат кочагына алып нәрсәдер сөйләсәң, ул бит икенче төрле үтә. Шуның кебек ул кай вакыт ир егетләрне дә шулай кулларыннан тотып киләле дип менә шулай аңлата иде, сөйли иде. Йөрәкләренә күбрәк үтсен өчен менә шулай Мугаз ибн Җәбәлне ул шулай кулыннан алды да, "Валлаһи Мугаз, Аллаһ белән итеп әйтәм, мин сине шул кадәр яратам" диде. Әлбәттә, мондый сүзләрдән соң Мугазның инде йөрәгендә нинди шатлык хисләре булгандыр, аны күз алдына китереп булмый. Шуннан соң ул шатланып торганда нәрсә диде? "Һәр намазыңнан соң шушы дуганы калдырма" диде. Әлбәттә, бу безгә дә сүзләр кагыла. Һәм нәрсә диде? "Аллаһумма, я Аллаһ, а'инни, ярдәм ит миңа." Нәрсәдә? "Аля зикрика", сине искә алуда, ешрак искә алсын өчен. "Ва шукрика", сиңа шөкр итүдә. Күбрәк синең ниғмәтләреңне Раббым күрә белергә насыйп ит, шуларга рәхмәтле булырга насыйп ит. "Ва шукрика, ва хусни гыйбадатик", һәм өченчесе сиңа күркәм рәвештә гыйбадат кылуда. Я Аллаһ, миңа сине искә алуда, сиңа шөкр кылуда һәм күркәм рәвештә гыйбадат кылуда ярдәм ит диде. Шушы дуганы бер намаздан соң да калдырма диде. Ягъни һәр намаздан соң шушы дуганы кыл диде. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, тел белән шөкр итү кирәк. Ничек анда хәлләр дип сорасалар, зарланырга ашыкма. Тормышта зарланырлык нәрсәләр бөтен кешенең дә күп була. Ләкин яхшылап карасаң, тормышка икенче яктан карасаң, шөкр итеп сөенергә дә сәбәпләр тагында күбрәк икән. Аллаһка шөкр диген. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта тормышында авырлык булса да, сынау булса да, "Әлхәмдүлиллаһи ала кулли хәл", нинди генә хәл булса да Аллаһка шөкр, "Әлхәмдүлиллаһ" дип әйтергә өйрәтте безне. Менә монда җәмәгать сорау куйыйк әле. Кайсысы яхшырак икән мөселманга? Аллаһга шөкр дип әйтүме, әллә "Әлхәмдүлиллаһ" дипме? Әлбәттә, моның берсе аның татар телендә инде, ләкин Аллаһ сүзе дә гарәптән, шөкр сүзе дә гарәптән килгән. Ләкин без татарча өйрәндек Аллаһка шөкр дип әйтергә. Дөресрәге була инде Аллаһга түгел, Аллаһга шөкр. Аллаһка шөкр, чөнки Аллаһның исеме Алла түгел, Аллаһ белән әйтергә кирәк. Бабайларыбыз элек балаларны өйрәткәндә Аллаһ дигәндә кендекләрегез селкенеп торсын дигәннәр. Ни өчен? Хәрефен әйттерә торган булганнар. Чөнки Алла түгел. Алла бар ул русларда хатын-кыз исеме. Аллаһ аның исеме белән бетә. Шуңа күрә ничек хәлләр? Аллаһка шөкр дип әйтергә була, гарәпчә "Әлхәмдүлиллаһ" дип әйтергә була. Кайсысы яхшырак?
Айырма бар. Галимнәребез әйтә, "Аш-шукру лиллаһи", ягъни гарәпчә Аллаһка шөкр, ул ничек була? Аллаһ сиңа ниндидер нигъмәт бирде дә, шуңа алмашка син рәхмәт әйттең ди. Менә бу Аллаһка шөкернең мәгънәсе ди. Ләкин әлхәмдүлиллаһ ди. Монда син бу сүзне әйтер өчен ниндидер нигъмәт көтмисең ди. Ягъни Аллаһны зурлыйсың, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһка хәмд, мактау булсын дип әйтәсең. Ни өчен? Ул сиңа биргән нигъмәтләр өчен генә түгел. Чөнки Аллаһ бар. Чөнки Аллаһ бөтен нәрсәне күреп торучы, бөтен нәрсәне ишетеп торучы, аның бийек исемнәре, бийек сыйфатлары бар, ул галәмнәр белән идара итүче. Шуңа күрә син Аллаһның нигъмәтен көтмичә әлхәмдүлиллаһ дип әйтәсең. Хәтта Фатиха сүрәсе иң изге сүрәдә шушы сүзләр белән башлана. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин дип. Шуңа күрә Аллаһка шөкер сүзләре әйтүгә карый, хәмд, мактау сүзе әйтү ул киңрәк диләр, зуррак диләр. Шуңа күрә әлхәмдүлиллаһ яхшырак диләр. Ләкин кем ничек, кемгәдер татар телендә Аллаһыга шөкер дип өйрәнгән икән, ул әлхәмдүлиллаһ икесе дә хәерле сүз. Һәм инде күңелдә булган, телдә булган шөкер кешенең тормыш рәвешендә, аның әдәбендә, әхлагында, аның кылган гамәлләрендә дә чагылырга тиеш. Аллаһы Тәгалә сиңа биргән гомереңне, саулык сәламәтлегеңне, яшьлек егәрлеген, акылыңны хәерле эшләргә сарыф ит. Чөнки мин күңелдән шөкер итәм, Аллаһга шөкер дип кенә утырып, ул шөкер итүче булып булмый. Димәк, газиз туганнарым, иң беренче шөкер күңелдә, аннарысын күңелеңдә булган телгә чыга. Ләкин мин күңелдән таныйм, әлхәмдүлиллаһ дип шөкеремне әйтәм дип бер нәрсә эшләмәй утырсаң, яки үзең ничек телисең, нәфсеңә бирелеп, шайтанга бирелеп шулай яшәсәң, ул шөкер итү булмый. Шуңа күрә өченче зур шөкер итү ул синең гамәлең белән. Күңелеңдә булган, телеңдә булган синең тормышыңда чагылырга тиеш. Синең Аллаһка шөкер итүең гамәлеңдә күренергә тиеш. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа гомер биргән икән, Аллаһ Тәгалә сиңа саулык, сәламәтлек биргән икән, яшьлек егәрлеге биргән икән, куллан шушы көчеңне, яшьлегеңне хәерле эшләр эшлә. Ярдәм ит кешеләргә. Әти-әниеңә итагать кыл, гаиләңә хезмәт ит. Бу синең Аллаһы Тәгалә сиңа биргән нигъмәтләрең өчен шөкер итү булыр. Аллаһ сиңа әгәр дә акыл биргән, хәтер биргән икән, Аллаһ биргән күзләр белән укы китаплар, ал хәерле гыйлем, тарат шушы гыйлемеңне башкаларга. Әгәр дә Аллаһ сиңа мал, мөлкәт, байлык биргән икән, субханалла, бәлагә тарыган, мөхтаҗлыкка төшкән күпме кешеләр бар. Шуларга ярдәм кулы суз. Кемгә ничек ярдәм итә аласың? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта нәрсә диде? Башыннан сыйпап булса да кит диде, ятимнең чыгарып бирер әйберең булмаса ди. Аллаһ Тәгалә сиңа тел биргән икән, ташла шакшы сүзләрне, ташла ялгам, ташла гайбәтләрне, ташла сүгенү сүзләрен. Аллаһ бит аның өчен бирмәде. Укы Коръан, дуга кыл, Аллаһка зикр әйт, кешеләргә хәерле сүзләр әйт, сәлам таратышыгыз диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, бер-берегезне яратышырсыз диде. Хәзер бит без күп вакытта сәлам да бирергә телебез жалкы безгә. Ул бит сәлам биргәннән акчаң кимеми, дусларың арта, бер кешегә елмаеп, олы кешегә ничек хәлләрең авый дип әйтсәң, ул аны көне буе уйлап шуңа шатланып йөри, шалтыратып әйтергә була. Шуңа күрә менә Аллаһ сиңа нинди әгъза бирсә, шулар белән изгелек кылып Аллаһка шөкер ит. Аякларың изге юлларда йөртсен сине, кулларың белән кешеләргә файда китер, изге эшләр кыл, хәләл кәсеп ит. Иншалла алар турында әле сөйләшербез. Шуңа күрә җәмәгать шөкерләрнең дә иң зурының берсе ул синең гамәлең белән Аллаһка шөкер итүдер. Киләсе дәресебездә Аллаһы Тәгаләнең үзенә шөкер итү белән бергә ничек Аллаһ бездән сорый бәндәләргә шөкер итүне. Чөнки Аллаһыга гына рәхмәт әйтеп, әгәр дә без үзебезне тудырган әти-әниебезгә, безгә хезмәт итүче иргә, хатынга, балаларыбызга, күршеләребезгә, гомум халыкка, кешеләргә шөкер итәргә өйрәнмәсәк, без шөкер итүче була алмыйбыз һәм тормышның да бәрәкәте булмаячак. Шуңа күрә бу мәсьәләне дә без өйрәнеп китербез һәм инде сүземнең ахырында Аллаһы Тәгаләнең Ибраһим сүрәсендә булган 7-нче аяттагы вәгъдәсен генә исебезгә төшереп китәсем килә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва из тәъәззәна раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Менә Раббыгыз хәбәр бирде: "Әгәр сез миңа шөкер итсәгез, мин сезгә
арттырып бирәчәкмен диде. Вала ин кафартум, әгәр дә рәхмәтсез булсагыз, минем нигъмәтләремә күфрлек кылсагыз, инна газаби лашадид, минем газабым каты диде. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә биргәннәрне күрә белеп, аңа шөкер итеп яшәргә Раббым безгә ярдәм итсен. Булган нигъмәтләребезнең, әлхәмдүлилләһ, бәрәкәтен, куанычын бирсен. Исән-имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.